Авылга кайттык. Әткәй Сәйфулла мулла турында сөйли. Әткәй Сәйфулла мулла кем иде? Кайда полковой мулла булып торган? Армияда полковой мулла булып торган. Андан соң майда подрядчик булып эшләгән. Ни ул әйтә шулай, ни ди, безгә бай әйтәдер иде. Эшләгән кешенеңгә ашатыгыз, яхшы ашатыгыз. Әйе, ни акчасын бирегез. Ни сборы нык булсын, аты ашаган булсын. Шушылай булса гына бездә эш бара дип әйтәдер иде. Сүләдер иде. Элеккеге байлар турында. Әйе. То есть элеккеге байларны алар ачуланмаганнар, яратып сөйләгәннәр, значит. Менә аннан алар менә Яухар урынында утырганнар. Сәйфулла муллалар. Әйе. Аларның урын шунда булган. Алар төп галәвул кешеләреме? Әйе. Кем аларның туганнары? Гыйбәкәй байлар теге. Гыйбәк. Ильясовлар. Ул да шулай алар сыман кара кеше идеме, кара тәнле кеше идеме, или ак кеше? Әйе. Ни акта түгел дә, кара да түгел булган. Ни малайы баштан бездә атасы булды, мулла, урта мәхәлләдә. Кем аның исеме? Сәйфулла мулла. Әйе. Шушының Рәхмәтулла исемле малайы килеп, тагын мулла булды бездә. Гыйбәкәй бабайларның әселендә имамнар булган алайса. Әйе. Аннары килеп Нәфис хәзрәт чыкты имам булып. Аннан соң да бар әле. Монда нидә, Хusнида үлгән инде ул хәзер. Ни каршы катыны абыстай булып йөри. Тоже мулла иде. Ни бар иде. Гыйлемле кеше булган. Әйе. Ни бар ягыз сөйли, Рәхмәтулла белән ди бер чор ди. Әзрәк кечерәк ул бездән дә ди. Ну, һаман безгә ярып йөри торган ди. Тегеңә үрәттем ди. Бар. Атаң хәзер илә укый иде. Әссәламу алейкум ва рахмәтулла дип әйткәч, яхшы әле үзең исәнме Сәйфулла мулла дип әйттем ди. Элекке кешеләр шаян булганнар. Әйе. Теге дә кирип китте дә шулай әйткән ди. Ни намазда көлдергә ярамый, балам, күй кәскүсен дип әйткән икән ди. Әйе. Сәйфулла. Ярый, рәхмәт.